Сәлем, Кыш бабай. Исәнмесез, ләкин мин Кыш бабай түгел. Мин Yellow Pukki булам. Әйдә, утырышыгыз. Сине Лапландия урманнарынан изли хәлдән тойдык. Әйдә, Кыш бабай гына булып кал инде. Кара әле монда, Кыш бабай. Татар балалары сиңа сәлам җибәрде. Нинди йомышларыгыз бар? Аңламыйм. Нәрсә сорарга килдегез? Укы инде. Алар бит сине үзләренә кунакка чакыра. Испаниягә, диңгез кырыена татар лагерена. Майсыз кыздырылган шуен таба өстенәме? Тулып-юлып, соң син бит теге иреми торган Кыш бабай. Yellow Pukki. Нәк шушы. Ярар, уйлап карармын. Барыгыз хәзер хуҗа бикәм Муори янына. Шәй куйган инде ул. Сез татарларны шәйсез узатып булмаганын белә ул. 2 айлык запасны ичеп бетерәсез инде. Нишлисең? Морошкадан булса күп эшеп булмас анысы. Сиңа кояшлы Испания зыян китерми, ә балалар көтә. Җәй көне отпускыңда бар, белештек. Килмичә калма яме, бәлешләр белән сыйларбыз. Менә мондай акыллы балалар булса, килмичә дә булмас. Хуш инде, хуш, сау бул. Hey! Кыш бабай булырга туры килә инде бу татарлар белән.